Благовар районы Балышлы ауылында 6 балалы ишле гаиләләр туып үткән. Хәзерге вакытта Туймазы районы Төмәннек авылында яшәүче безнең өчен иң кадерле булган әсәебез, әбиебез Рәхилә Усман кызы Карипованың олы юбилее 85 яшы тулуы менән һеҙҙең канал аша ихлас күңелдән тәбрик иткебез килә дип башлана сираттагы хат юлдары. Аппак юргәктәргә төреп, бар дөнья сафлыкка төренгән мәлдә 1937 елның 25 гыйнварында аваз һала безнең әсәебез. Баласагы авыр һугыш мәленә тура килә. Сабый гына вакытнан тырыш, көсле рухлы, үзенә талапсан булуы менән башкалардан айрылып тора ул. Ягымлы, изге күңелле, мәрхәмәтле була һәм шул сифаттары ул гомер буена хаклап кала. Кәүгә сыккансы яшь кыз Туймазы быяла заводында эшләй. Төмәннек авылына кунакка барып, иң баһадир, иң батыр, иң нескә күңелле, ихтирам, ихтибарлы булган егетләрдән бере. Безнең атайыбыз белән таныша, үзенә яр итеп хайлай. Ошындай матур пар безгә 5 баланы гомер бүләк итә. Алмагасыннан ерак төшмәгән кебек, безгә лә үзегездә булган иң яхшы сифаттарды гына биргәнһегез. Әсәебез кайнәһе безнең әбиебез менән 24 ел бергә гомер итә. Бик дуст тату яшәнек балаларымдыла тәрбияләште дип искә ала әсәебез уны. Атайыбыз менән кулга кул тотынышып 60 елга якын гомер итәләр. Кызганыска күрә атайыбыз гына бүгенге шатлыклы мәлдә бүлешә алмай. 10 ел элек гүр ияһе булды. Атайыбыз хаклы ялга сыккансы фермала эшләне, әсәебез хаклы ялга сыккансы 1 май колхозында бухгалтер вазифаһын башкарды. Безнең һөйекле кешебез алтын йөрәкле, киң, саф күңелле, туган янлы, тормыш яратусан кеше. Әсәебезнең табыны һәр вакыт мул, бешкән аштары, бәлештәре, балаулары телеңдә йотырлык, ашап туймаслык. Олы яшьтә булуына карамастан әсәебез табигать косагына сыгып, куанып еләкия, кайнатмалар яһарга ярата. Бүгенге көндә без йөр йөзендәге иң бәхетле балалар. Туып үткән нигезебезгә, әсәебезнең зур табынына тормыш мәшәкатьләребезне бер азга гына онытып, ял итәрсен вакытлы сагына булһа ла, бала сагыбызга кире әйләнеп кайтыр ергә яйылып ултыра алабыз. Әсәй, әсәкәйбез, иңә бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тыныслыгы, кырыстайнлыклы һаулык, тормышыбызга ямь өстәп, безнең арабызда озын-озак гомер итүеңне теләйбез. Рәхмәт һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олылаһын үҙеңде. Иң изге теләктәрен һеҙгә балаларығыҙ Флорид, Рима, Алимә, Гөлсөм, Рөстәм, кияү килендәрегеҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ еткерә. Кояш кеби карасаң бер елмайып, бөтен дөнья китә шунда нурланып. Багышладың безгә бар гомереңне, шуңа бүген беләбез кадереңне. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң. Башын иеп килә рәхмәт әйтәсем, киләсин рәхәтләр күрсәтәсем. Безнең өчен күпме борчу кичердең, һәм дөрүсем авырлыклар күтәрдең. Гафу ит, әнием, кадереңне калдырсам, гафу ит кайчак, әгәр сине кайгырсам, әнием, сине шундый яратам, гафу ит, әнием, әгәр мине аңласаң.
Гафу ит әнием, хәтереңне калдырсам. Гафу ит гашык, әгәр сине кайгырсам. Әнием, әнием, сине шундый яратам. Гафу ит әнием, әгәр мине аңласаң. Гафу ит әнием, хәтереңне калдырсам. Гафу ит гашык, әгәр сине кайгырсам. Әнием, әнием, сине шундый яратам. Гафу ит әнием, әгәр мине аңласаң.